20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кийшә, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Үткәннән киләчәккә. Татарстан парламентына 80 ел. Республиканың күп буын җитәкчесе һәм җәмәгать эшлеклесе өчен мәктәп булды. Тантанадан Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Шихабиддин Мәрҗани мирасы халкына якыная. Ул бик матур ясалган, шундый зур. Бөек галим һәм мәгърифәтчегә ачылган һәйкәлне Айгөл Бәдретдинова да күреп кайтты. Ни өчен банклар шәхси эшмәкәрләргә кредит бирүдән баш тарта? Киртә банкларның катлаулы булган процедуралары. Эшмәкәрләрнең тагын нинди сораулар бурычы республика күләм киңәшмәдә Нияз Рахман булып кайтты. Озак көттергән яллар урынына аэропорт залы. У нас тур пропадает, и 7 дней, можно считать, вторые сутки у нас пошли. Ни өчен Татарстан туристлары Бигеш аэропортыннан Дубайга оча алмый утыра? Сәбәпләрен Рания Абдрахманова белеште. Кадерле истәлекләр һәм көтелгән тәкъдимнәре бүген Казанда ТАССР Югары Советына беренче чакырылыш депутатлар сайлануга 80 ел тулуыннан зур тантана узды. Республикада ул озак еллар дәүләт хакимиятенең иң югары органы иде, хәзерге парламентның башлангычында торды. Нәкъ шушы орган тарафыннан республика өчен мөһим карарлар кабул ителә. Шундый алдынгы фикерләрнең берсе бүгенге утырышта да яңгырады. Тарихи җыеннан Фәрүзә Мәҗитова. Татарстан парламентының тарихы 1937 елда ТАССР конституциясы кабул ителүдән башлап языла башлый. 1938 елда Югары Советның беренче чакырылышына депутатлар сайлана. Ул чакта 143 депутат сайланган. Алар эшчеләр, крестьяннар, интеллигенция вәкилләре була. Ул исемлектә Сталин да бар. Бу турыда тарихи документлар сөйли. Алар хәзер Милли музейда саклана. Бүгенге тантанага дип күргәзмәне Тинчурин театры холлына махсус күчергәннәр. Аның белән республика җитәкчелеге дә танышты. Рөстәм Миңнеханов үз чыгышында Татарстан үсешендә парламентның ролен ассызыклады. Менялись эпохи, но неизменным оставалось стремление депутатов нашего парламента внести свой вклад в процветание Татарстана и улучшение жизни татарстанцев. В период системных преобразований парламент Татарстана сыграл важнейшую роль в их законодательном обеспечении. Принятие закона о мягком вхождении в рынок, ликвидации ветхого жилья, противодействие преступности способствовали стабилизации общественной жизни республики. Югары Совет 12 чакырылыштан торган. Заманында ул Татарстанның иң югары хакимият органы була. Высший орган государственной власти получил весьма большие по тем временам полномочия. Право принимать конституцию и законы, утверждать народно-хозяйственные планы и бюджет республики, контролировать соблюдение законности. Несмотря на то, что в рамках однопартийной советской системы возможности депутатов по формированию собственной законотворческой повестки, принятие актуальных управленческих решений были более чем скромными. Югары Советның соңгы чакырылыш президиумы рәисе Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев үз чыгышында Россиянең федераль дәүләт булып оешуында татарстанлыларның ролен ассызыклый. Халыкның үз аңы үсеп 90нчы елларда мәйданнарга чыгуы, Мәскәү белән ике арада вәкаләтләрне билгеләү турында шартнамә төзүгә китерә. Ә ул исә милләтләр арасындагы дуслыкның, илдәге бердәмлекнең нигезе булып тора. Эти годы нам дали возможность, а это бывает редчайшие случаи в истории народов, это рост самосознания нашего народа. Неоднократно мы говорили, что не может Россия быть демократичным государством, если она не будет демократической федерацией. Это показывает сама жизнь, сама история. Свое слово успели сказать, и то, что выход на предмет договора. Татарстан первым заявил о своих правах. Это многонациональная республика. Она должна была, она обязана была. И этим гордиться нужно во все время. Федерализм үз чиратында Татарстанның дәүләт символлары барлыкка килүгә булышлык итә. Мы не могли ставить даже полумесяц на ваши сумбики. Ренат, так? Ваши сумбики. Кто не сталкивался, тот не знает, что это такое. Как переживали.
Минтимер Шәймиев тел мәсьәләсен шешүгә үз вариантын тәкъдим итте. Ул җитәкләгән Яңарыш фонды өч телдә белем бирүче полилингваль мәктәп төзүгә алынырга әзер дип белдерде. Аның беренчесе Казанда ачылачак. Хәзер урын эзлиләр. Через это мы сейчас сблизим, снимем противоречия между родителями разных национальностей и разных владений, значит, языками. А это же в основном государственный язык Российской Федерации, государственный язык нашей республики, английский язык, это язык общения. Каждая семья об этом мечтает. Независимо от обеспеченности, уровня обеспеченности и так далее. Эти вопросы мы должны... Я не говорю чисто об элитной школе. Здесь школу мы должны вначале какие-то моменты будут, наверное, в дальнейшем сделать, она доступна. Минтимер Шәймиев киләчәктә Татарстан парламенты моңарчы ирешелгәннәрне саклап, республиканың демократия һәм федерализм принципларын һәр даим якларга тиеш дип өндәде. Мы должны иметь дух, силу и должны оставаться народом, республикой, которая борется за демократическую федерацию Российской Федерации. Беречь федерацию, делать ее более демократичным. Почему? Потому что такого аналога многонационального федерализма нету в мире. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Тарихи шәхесебез Шиһабеддин Мәрҗәнигә урын түрдә. Бүген Казан үзәгендә татарның бөек галиме һәм мәгърифәтчесе истәлегенә сын ачтылар. Тантаналы чарага республика җитәкчелеге килде. Заманында танылган рәссам Бакый Урманчы гипстан ясап калдырган сүрәт бүген мәрмәр таштан куелды. Әзрәк менә ашып 18 километрскә. Шул вакытта бер тигез карасагыз битенә елмайган чагы күренә башлый. Сын авторы Рамин Нәфыйков кичкенә серләре белән уртаклаша Шиһабеддин Мәрҗәнине ул мәрмәрдән данлыклы Бакый Урманчы булдырган сүрәттән карап ясый. Кабан күле буенда урнашкан һәйкәлне беренчеләрдән булып җитәкчелек бәяләде. Быел Шиһабеддин Мәрҗәнигә 200 ел тулды. Ул үзенең зур хезмәтләре белән бик зур эш калдырды. Татар халкын бөтен дөнья күләмендә күтәрде. Бик күп туристлар килә. Бу туристларга безгә менә шушы һәйкәлне ачканнан соң матур иттереп, хәзер тарихны Мәрҗәни белән аның һәйкәленә килгәндә, аның эшләгән эшләре турында кыскача бай иттереп әйтә белергә кирәк. Кур'ан турында сөйли. Ничек Коръән басылды Казаныбызда? Шул турында сөйләде. Назурутул Хак китабы хәзердә Иорданиядә басыла, Туркиядә басылды, ЮАРда берничә тапкыр басылды. 30-дан артык фәнни китап, 200 елдан соң да актуаль яңгыраган фикерләр, әмма аның иҗаты әле тиешенчә өйрәнелмәгән. Мустафа әл-Әхбар китабы булсын, шул ук дин әһелләренә турыдан-туры кагылышлы булган Назаратул Хак китаплары белән дә ул дөньяга танылган шәхес. Суфиянның кызы мин булам инде, 4нче буын. Мәрҗәнинең туганнары аеруча сөенә, шәҗәрәсен алып килгәннәр. Нәселен күтәреп өйрәнә башладылар. Китапларын чыгара башладылар. Бик матур ясалган, шундый зур, аны ясарга җиңел түгел. Казанга кайткач бөек галим бүген үзенең исемен йөрткән мәчет янындагы менә шушы мәдрәсәдә балаларны укыткан. Һәм очраклы рәвештәме, әллә инде һәйкәлне постаментка куючылар махсус шулай тырышканмы, Шиһабеддин Мәрҗәнинең карашы нәкъ шушы үзе укыткан мәдрәсәгә юнәлтелгән. Ә кулларында каләм, әле язып әйтәсе сүзләре барсыман. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бик шәхесләребез күп, аларның исемнәрен хәзер аэропортларга бирәчәкләр. Бүген Татарстан Язучылар берлеге Казан аэропортына Тукай исемен бирергә кирәк дигән фикергә килде. Монда Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреатлары җыелды. Татарстанның халык язучысы Нәбирә Гыймаддинова Россиянең бөек исемнәре проекты башлангач та үз тавышын шагыйрьгә бирә. Балалар да хуплый. Татарстан Язучылар берлеге рәисе Данил Салихов фикеренчә аэропортка дахи шагыйрьнең исемен бирү яңгырашы һәм иштәлеге ягыннан да иң кулайы. Тукай исеме ул татарның яшәгән җирлеген дә күрсәтеп тора. Һәм аның капкасын ачып кергәчтен аэропорттан төшеп, Тукай балаларының илен ничек яшәешен, аларның культурасын, аларның мәдәниятен күрсәтә торган бер фасыл. Казан аэропортына Габдулла Тукай исеме бирү яклы. Чөнки Тукай безнең телебезне тудырган, дөрес әйткәндә, саклаган һәм алга таба саклаячак. Әле без Тукай исеме белән телне саклый алабыз.
Хава аланы үшін танылған шәхестерінің исемен сайлау 30 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Тавышны төрлечә биреп була. Мәсәлән, великийимена.рф сайтында бу очракта социаль челтәрләрдә шәхси аккаунт аша теркәлергә кирәк. Бу ВКонтакте һәм Одноклассники сайтлары, кайнар линия телефоны да шалтыратулар кабул итә. Шулай ук самолет бортында яки аэропортларда анкета тутырырга мөмкин. Хәзер башка яңалыкларга күчәбез. Татарстан туристлары көтеп алган юлларның беренче көнен аэропортта уздырды. Төнге 12:15 минутта Бигиштан Дубайга очарга тиешле рейс кичектерелә. Сәбәбе аларны алып китәргә тиешле лайнерның аэропортка килеп җитмәве. 200 пассажир билгесезлектә кала. Әмма өметләрен үзмиләр һәм юкка түгел. Сегодня день рождения? Да, сегодня. Прямо 55 сегодня? лет. Вы хотели отметить, да? Да, конечно. И в итоге? И в итоге здесь сидим. Вот с подружкой отмечаем юбилей. 55 яшьлек юбилейын кым чүлләре арасында бәйрәм итәргә хыялланган хатын аэропортта утырырга мәҗбүр. Аның кебекләр саны биредә 200-ләп. Мы уж люди эмоциональные, возмущались сначала, лежали. Күпме үгетләселәр дә көтү залыннан чыкмый тордык, борчылдык. 6-нчы яртларда гына кунакханәгә урнашырга булдык. У нас тур пропадает. Турыбыз яна инде, ялның 2нче көне китте. Кем акчасын кайтарыр аның? Җавап бирүче юк, беркем берни белми. Бигеш Дубай рейсы кичә 23 сәгать 45 минутта очып китәргә тиеш була. Тик лайнер аэропортта күренми. Гәрчә башка экипажлар рейсларын үз вакытында дәвам итсә дә, Azur Air авиакомпаниясенә юлланган рәсми хатка җавапны оешманың матбугат хезмәте бирә. Анда һава торышы шартлары начар булу сәбәпле очкыч Бигеш аэропортына соңга калып киләчәк. Экипаж Казандагы запас аэродромга төшәргә карар кылды диелә. Решение о взлете и посадке всегда. Очып китү һәм очып төшү турында карарны экипаж кабул итә. Казанда төшү турында да алар үзләре әйткән. Үз ягыбыздан без пассажирларны ашату, эшертү һәм кунакханәгә урнаштыру мәсьәләсен кайгырттык. Көтү залындагы 200-ләп кешенең 50-се генә Бигеш аэропорты каршындагы кунакханәгә эләгә алган. Балалы пассажирларга өстенлек биргәннәр. Калганнары бүген иртәнге 6-дан Чаллыдагы кунакханәгә урнаша ала иде. Әмма күпләр аэропорттан китүдән баш тарта. Чөнки теркәлү көндезге сәгать 10-да башланырга тиеш дигән хәбәр тарала. Әмма өметләр акланмый. Время сейчас без 20:12. Сәгать 12 тула менә, һаман бернинди мәгълүмат юк. Дөрестән дә лайнер 14 сәгатькә диярлек соңга калып Бигеш аэропортына килеп җитте. Һәм бары тик көндезге 3 тулырга 20 минутта гына туристлар озак көтелгән ялларны ачып китте. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз алдагы минутларда. Ни өчен банклар шәхси эшмәкәрләргә кредит бирүдән баш тартты? Китап банкларның катлаулы булган процедуралары. Эшмәкәрләрнең тагын нинди сораулар бурчы республика күләм киңәшмәдә Нияз Рахман булып кайтты. Өченче Станиславский бүләге. Бик нык борчылдым. Бер атна китәр алдыннан борчылдым. Камал театрының баш режиссеры театр өлкәсендәге иң абруйлы премияләрнең берсен алудан соң нинди хис кичерешләр белән яна. Айза Шаймардан. Банклар эшмәкәрләргә кредит бирергә ашыкмый, хәтта залог һәм ышанычлы затлар да ярдәмгә килә алмый. Татарстан президенты каршындагы эшмәкәрлек советы утырышында бүген аларны борчыган мөһим мәсьәләләрне уртага салып сөйләштеләр. Бу президент тәкъдиме белән булдырылган формат. Залда җитәкчеләр генә түгел, күзәтчелек органнары, район башлыклары, юристлар киңәшмәдән Нияз Рахман. Хөрмәтле Татарстан Республикасы президенты каршындагы эшмәкәрләр советы әгъзалары, хөрмәтле кунаклар. Президент каршындагы эшкуарлык советының 10-нчы утырышы татарча башлана киңәшмәнең төп темасы банкларның кече һәм урта бизнеска кредит бирү-бирмәве. Эшмәкәр Айдар Вафин 20 миллион сум акча ала алмаган, банк кире борды ди. Документларны җыю һәм залог әйбер бирү безнең өчен мәсәлән киртә түгел. Без бирә алабыз, залог та бирә алабыз, документлар да бирә алабыз. Киртә ул банкларның катлаулы булган процедуралары, андеррайтинг дигән әйбер. Аларны тикшерәләр. Шул беренче киртә. Икенче киртә ул кредитның бәясе. Банки отказывают, потому что есть потребительский кредит. Икенче эшмәкәр Марина Фризен косметология өлкәсендә бизнесын үстерү өчен шулай ук финанслардан мәхрүм кала. Кулланучылар кредиты булгач, банк аңа башканы бирмей. Возможно, недоверие или Банклар әле эшли генә башлаган эшмәкәрләргә ышанмый. Бу аңлашыла, ләкин бит төрле юллар булырга тиеш. Без бит өстәмә финанслардан башка алга таба атлый алмыйбыз. Залга җыелган эшмәкәрләр бүген кредит 3 миллионнан ким булса, шәхси эшмәкәрләр белән банк вәкилләре сөйләшеп тә тормый ди. Хәтта 8000 кеше арасында уздырылган сораштыру да шуны раслый. Президент ике арадагы каршылыкны хәл итәргә чакыра. Поэтому здесь оттуда тартада, значит, наверное, есть. Но в любом случае упростить эту систему, сделать прозрачной. И, конечно, часть рисков
государство должно брать на себя. Медицина җиһазларын җитештерүчеләр аларның продукциясен теркәү сроклары артык зур булудан канәгать түгел. Советта булган 4 төркем эшмәкәр чыгыш ясый, һәммәсе үз тармагында шиша алмаган мәсьәләләрне күтәрә. Шуларның берсе медицина җиһазларын теркәүне җиңеләйтү. 2021 елга кадәр аларны Евразис илләре кагыйдәләре буенча теркәргә кирәк булачак. Иногда проходит 3-4 года. 3-4 ел дәвамында теркәләргә мөмкин. Хәзер 2021 елга кадәр нибары 2 ел ярым вакыт калды. Существующая уже сертификация, которая была в нашей стране, ее заново, зачем ее делать? Надо просто, может быть, на уровне Евразис договорить, что сертификационные документы, которые были получены, другое дело уже следующие новые изделия, они должны сертифицироваться по тем правилам, которые приняты. Давайте мы подготовим обращение и в адрес Евразис. Шулай ук Советта президентка санитар саклагыч зоналарының майданын киметү буенча катлаулы процедуралары турында да сөйләделәр. Мисал өчен Лабал кирпеч заводына балчык чыгару өчен җир бүлеп бирелгән, аның территориясендә үләксә базы бар. Җирне терки алмыйлар, башка районнарда да шундый ук хәл эшмәкәрләр. Мәсьәләне хәзер барлык күзәтчелек органнары белән хәл итәчәкләр. Нияз Рахман, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Борынгы Болгар җиренең бай тарихы хәзер чынбарлыкта да чагыла. Монда тарихи үрнәк итеп эшләнгән Кулгали кунакханәсе сафка басаны берничә ел төзеделәр. Шунысы үзенчәлекле. Болгарның тарихи тыюлык өлешендә иске мунча урыннары да бар, кунакханәдә исә яңасы. Болгар шәһәренең никадәр алга киткәнлеге турында инде 14-нче гасыр 7 ел элек бирдә Акпулат мунчасы төзелә, бирдә гади халык та бәк үзе дә мунча кергән. Җәмәгать мунчасы 100 елдан артык хезмәт итә. Хәзер тарихи корылманың бары тик ташлары гына сакланып калган, тарихчылар әлеге урыннарда эзләнүләрен дәвам итә. Мунчаның менә кергән юлы күренеп тора инде. Анасы бер хуҗалык өлеше була инде. Ана менә җыгын өчен 4 бүлмә була, уртасында ял өчен урлар була. Һәм менә безнең балда менә итемеш. Акпулат мунчасы үрнәге Кулгали кунакханәсе içендә дә бар. Ул Идел елгасы янәшәсендә урнашкан. Монда 200 кеше хезмәт кыя. Шуның 90-ы Болгарда яшәүче халык. Мин Болгарда яшәм, отель ашыгаш миңа. Эш булды. Коллегалар бик дус. Быел Болгарны ярты миллионнан артык турист күреп китә. Максат кунакларның санын 1 миллионга җиткерү. Халыкның яратып өлгергән үз урыннары да бар. Сездә шундый әкияттәге шикелле бина диләр, һәм дә кайбер кунаклар Дубайдагы шикелле отельгә ошаталар безнең отельне. Якында безнең Ак мәчет, музей-заповедник, төрле фермалар бар безнең монда. Матур урман. Кунакхана булгач, Болгарда азаграк калып, изге җирне тагында җентекләбрәк өйрәнергә була. Кулгали кунакханәсе берничә көнлек кенә ачылуга карамастан инде бирдә йөзләгән кеше булып китә. Арада чит ил туристлары да бар. Киләчәктә Болгарга килеп, якыннан танышучылар тагында күбрәк булыр дип көтәләр. Болгардан Руслан Сындинов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Камал театрының баш режиссеры Фәрит Бикшәнтәев театр өлкәсендәге иң абруйлы бүлеккә ия булды. Кичә Мәскәүдә Станиславский исемендәге халыкара премия тапшырдылар. Фәрит әфәнде режиссерлык сәнгатендә зур казанышлары өчен номинациясе кысаларында бүлекләнә. Айза Шаймарданов премия лауреаты белән харалашырга да өлгерде инде. Менә ул тарихи мизгелләр сәхнәдә Камал театрының баш режиссерына Станиславский премиясын тапшыралар. Бүлектә Чехов акчарлыгы төшерелгән билге һәм Станиславскийның факсимилисе. Хочу вспомнить и отдать дань памяти моим учителям. Это Марсель Сальмажанов. Бер атна буе китәр алдыннан борчылдым, әйтәм, нәрсәдер әйтергә кирәктер бит инде. Бәйрәм хисләрен Фәрит Бикшәнтәев Казанга да алып кайтты. Бүләк бәйрәм итәргә түгел, тагын да янып эшләргә форсат. Бик дәрәҗәле премия. Аның ул премияга лаек булган шәхесләрне атый башласаң гына да инде каушата. Чөнки ул бит халыкара премия. Антони Хопкинс мәсәлән, Роберт Де Ниро. Бүләк милли театр традициясенең заманча үсеше өчен тапшырыла. Бу яңа номинация. Станиславский бүләген жюри кемне лаек дип таба, шуңа бирә, аның өчен алдан конкурсларга материаллар җибәрергә кирәкми. Һәр сәхнәнең үз исе бар. Айруча Камал театры сәхнәсенең өстәвенә аның әле бай тарихы һәм югары сәнгатен дә өстәргә кирәк. Нәкъ шушы сәхнә Фәрит Бикшәнтәевне шәхес һәм режиссер буларак формалаштыра да инде, әлбәттә, аның остазларыннан соң. Нәкъ шушында ул үзенең беренче спектакльләрен куйган. Иң элек Фәрит Бикшәнтәев чит ил авторларына мөрәҗәгать итә. Ул Шекспирның Ромео һәм Джульетта әсәрләре һәм дә исә Чеховның Өч сеңел әсәре. Инде соңгы елларда Фәрит Бикшәнтәев айруча татар классикасына бурылыш алды. Соңгы елларда Банкрот, Зәңгәршәл кебек классик әсәрләр, шулай ук Ак калфагын төшердем кулдан, Хуҗа Насретдин кебек яңа формадагы эксперименталь спектакльләр куелды. Хәзердә нинди генә яман гына
күренешләр булмаса да, татар театры барыбер исән калачак, татар теле яңгыраячак. Үз тарихында Камал театрының бу 3нче тапкыр Станиславский бүләген яулап алуы 1979 елда Әлдермештән Әлбәндәр спектакле өчен халык артисты Шәүкәт Бектемиров, драматург Туфан Миннуллин, режиссер Марсель Сәлимҗанов лаек булды. 1991 елда халык артисты Алсу Гайнуллина. Инде 3нче бүләктә соңгысы булмас дип ышаналар. Алда Камал театрын зур максатлар көтә. Ойза Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы. Баланың да хукукы бар. Бүген Казанда республика күләмендә узган конкурска нәтиҗә ясалды. Балалардан 500-дан артык видео язма кабул иткәннәр, иҗади эшләрдә аларның әйләнә-тирәгә карата мөнәсәбәте чагыла. Мин һәр көнне якыннарым янында булуына, якты кояшны, якыннарымның елмаюын күрүемә, тормышка сөенеп яшәү. Физик мөмкинлекләрнең шикле булуы, хукуклар шикле дигән сүз түгел. Алар һәр вакыт актив һәм тырыш, спортта да, сәнгатьтә дә уңышка ирешәләр. Ата-аналар балаларына видеоязма төшерергә ярдәм иткән. Мәсәлән, кыска гына әлеге фильмның асылы кечкенә генә баланың да бу дөньяда тулы хукуклы булуы турында. Безнең шундый особенный үзенчәлекле балалар, алар да Русчайта имеет право яшәргә, хакы бар аларның әти-әнигә, мәктәптә укырга. Балалар әлеге видеоязмалар ярдәмендә тирә-юньдәгеләргә фикерләрен, мөнәсәбәтләрен белдерергә теләй. Казанның 96-нчы номерлы гимназиясендә белем алучылар юл кагыйдәләрен үтәү темасына алынган. Очень актуальная тема. Без һәр чак юл белән бәйле. Иртән иртүк юлга чыгып мәктәпкә барабыз. Шуңа бу эшкә алындык. Бу актуаль тема. Төшерү процессы озак һәм кызык. Через эти работы Без бу язмаларда балаларның ни әйтергә теләүләрен ишетәбез. Аларның күрергә теләгән урыннарын беләбез. Балалар турында фикер йөрткәндә олылар үзләре генә нидер хәл итәргә тиеш түгел. Баланы да тыңларга кирәк. Җиңүчеләр Яңа гасыр каналыннан да дипломнарга ия булды. Алар арасында киләчәктә журналистлар да чыгарга мөмкин. Нинди генә һөнәрне үзләштерсәләр дә, сайланган юл аларга шатлык һәм канәгатьлек хисе китерсен иде. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зәйтинов, Яңа гасыр каналы. Казан үрдәкләре җылы якларга ашыкмый, шәһәрдә дә рәхәт күрәсең. Узган ел 600-дан артык кыш, салкын кышны башкалада үткәрә. Орнитологлар сүзләренчә, быел үрдәкләр берничә йөзгә күбрәк булачак. Кышын Казанда калу куркыныч түгелме? Бу хакта Айгөл Бәдретдинова. Кабан күле умарта оясы сыман суда йөзләгән үрдәкләр. Галина Хомякова бирегә оныгы белән килә. Моның кадәр кыш күреп шаккатканалар. Алар шул кадәр күп, хәтта алып килгән ризыгым җитмәде. Әнә тегеләрен ашатмадым да, кызганыч. Әмнә Мурат белән Наталья Рәхимовлар инде шомарган. Бирегә еш киләләр. Зур янчыкларын ипи белән тутырып, яраткан шөгыльләренә исемдә тапканнар үрдәк терапиясе. Кайф такой, это же... Это столько их, смотрите, сколько их. Алар бит хәзер ач яр буйларына ризык таба алмыйлар, шуңа күрә вакыт булган сайын бирегә киләбез. Бу безнең өчен ял. Когда отдыхаем, туда приходим. Үрдәкләрне ашатырга ярамый, алар ияләшә, аннары үзләренә ризык таба алмаячак дип уйлаучылар да бар. Бу фикер дөрес түгел дип белгечләр, ашатырга кирәк. Мәсәлән, кышлар ак ипи ярата. Тук тамак белән салкыннарны да җиңелрәк кичерәләр. Урицкий паркында йөрүчеләр дә кышлар өчен борчыла. Орнитологлар исә тынычландыра. Бу кыр үрдәкләре, алар безнең суыкларга ияләшкән. Аларның температурасы яманда югары 42-дән җитә. Шуңа күрә алар туңмыйлар. Туңмагач аларга азык кына җитми. Азыкны без менә үзебез китереп торабыз. Үрдәкләр белән бергә акчарлыклар да җылы якларга китәргә ашыкмый. Алар да туган якларын Урта диңгездән якынрак күрәләрме, әлегә билгесез. Кышкы суыклар күрсәтер. Иң мөһиме кышларга игътибарлы булырга кирәк ди орнитологлар. Айгөл Бәдретдинова, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Тинчурин театры 85 еллык юбилей уңаеннан мәхәббәт баскычы комедиясе белән сезнең шәһәрдә. 27 ноябрь Паула, 28 ноябрь Азнакай. Рәхим итегез. Ришат Тохватуллин үзенең өр-яңа 30 төтен дигән концерт программасы белән сезнең төбәктә 26 ноябрь Агыйдел, 27 Яңавыл, 28-29 ноябрь Нефтекама, 2 декабрь Мәләвез, 3 Стәрлетамак, 5 Орск, 6 Оренбург, 7 Абдулино, 10-11 декабрь Түбәнкама, 13 Әтнә Күнгәр авылы, 14 декабрь Теләче, яшь чикләве 6+. Виталий Ага продюсерның үзәге кышкы моңнар 2018 концертларын тәкъдим итә. Республикабызның шәһәр, районнарында яшәүче җыр, моң сөюче дусларыбызны искитмәле тамаша, онытылмас очрашу һәм бүләкләр көтә. Яшь чикләве 6+. Ул көн якынлаша. 22 декабрь. Пирамида. Халыкара татар җыры эстрада фестивале. Тагын бер адым. 5-196
ИС-96. Генераль партнер Татнефть компаниясы. Ихтибар, Крашеннар Жырвайда 2018 фестиваль концерты инді келіп тәжетті. Виталий Агав, Галин Казанцев, Вадим Сахаров, Марина Карпова, Валерий Шурыков, Диляра Мироваева, Роберт Андреев, Лариса Басырова һәм тагын бик көп Крашен жырышылары, Қарандашлар, Кәләйім, Аққаз ансамбльләре сезне бәйрәмдә көтеп кала. 23 һәм 24 ноябрьдә Акбарс көрәш сарайында Татарстан Республикасы чемпионаты. Башлана иртәнге сәгать 9-да. Керү түләүсез. Көрәшчеләребез өчен җан атарга рәхим итегез. Республиканский конкурс красоты материнства и семьи «Нечкабель» приглашает на праздник, посвященный Дню матери. 12 простых и прекрасных семейных историй о вечных ценностях жизни, материнства, любви и добра на финале 14-го конкурса «Нечкабель». 24 ноября. Концертный зал «Академия». Генеральный информационный партнер телерадиокомпания «Новый век». Генеральный радиопартнер «Ретро ФМ». Без возрастных ограничений. Zirni, kökni, ishni, o'zlashim ketmi, ketolmi, kishi. Откукукала! Ухожу в телеотпуск на 3 года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Только в ноябре удача в придачу в аквапарке «Ривьера». Приходи и получи гарантированные подарки. Исәнемсез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганичесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Ноябрь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урама 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. В Казани в торговом центре «Франт» открылся магазин «Галамарт». Выбор товара огромный, цены низкие. Спешите за покупками. Казанда Галамарт кибете ачыла. Сезнең өчен конкурслар, бүләкләр һәм концерт тәкъдим итәләр. Иң төп бүләк телевизор. Сезне 24 ноябрьдә 2-дән кичке 9-га кадәр Фучика 90 адресы буенча Франт сәүдә һәм күңел ачу үзәгендә көтеп калалар. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта алмашынучан булытлы һава, температура -3 градус. Республикабызда температура шактый төшә, төнлә юлда бозлауыклар көтелә, игътибарлы булсагыз иде. Төньяк чыгышта 2 градус салкын. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзелә, Мензелеевскида кар явачак. Температура төнлә дә, көндез дә минус саклана. Пәнҗешәмбе көнне явым-төшемнәр арта, җил көчәя. Чәршәмбе төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта иртәнге сәгатьләрдә урыны белән кар явачак. 2 градус салкын. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә аязучан булытлы һава, җил төньяктан уртача тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көн булытлы һәм явым-төшемле булачак. Кояш чыгышта, кош очышта кеше яхшылыкта матур диләр. Кылган гамәлләребез якты ва матур булсын иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганичесе Фармта клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Артрит, артроз, бүсер, операция. Туктагыз, кискен чаралар кулланмагыз. Умыртка баганасы, буыннар авырса, доктор Ост клиникасы белгечләренә мөрәҗәгать итегез. Монда тире хәрәкәт аппаратының иң катлаулы авырларын авыртусыз һәм операциясыз дәвалыйлар. Сәламәтлегегез өчен тәҗрибәле табиблар командасы җавап бирә. Заманча медицина җиһазлары белән дәвалау һәм комплекслы игътибар каралган. Безгә килегез. Бирдә сәламәт һәм тулы тормышка кайтырга бик җиңел булуына ышанырсыз. Доктор Ост медицина үзәге операциясыз һәм протезсыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. Заманча технологиялар ярдәмендә үз эшенең осталары тулы канда тормышка кайтырга булышырлар.
Башкалабыз Казанда кар явачак 1 градуска кадәр жылы. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы түбәнәя. Төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 82%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Тапшыруның игъанчысы семейная копилка кулланучылар кооперативы. Вакыт бара керемегез арта. Сезне Казан шәһәре Чиста Юрама 55-нче йорт адресы буенча көтеп калалар. Телефон 239 17 36. Мама – самый главный человек в жизни. Потребительский кооператив «Семейная копилка» в честь Дня матери объявляет акцию. Только с 21 по 23 ноября действует программа «Праздничная». 20% годовых сроком на 12 месяцев. А также дарим пайщикам приятные подарки. Подробности по телефону 843 239 17 36. Улица Чистопольская, 55.